Şiratdагы жылы iştərakli qutlау сәламнары Сызрань шәһәренә аша. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен Югары Терешко авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Зухра Сабир кызы Салимова каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Расим Рафатович, уллары Рамил, Руслан, кызы Рамилә, килене Венера, яраткан оныклары Салават, Камилка, Айдар, Марина, Алина котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Йөрәгемнең түрендә иң олы урын алган кадерле, яраткан хатыным. Безнең өчен йокысыз төннәр үткәргән сөекле әниебез, йөрәк парабыз, газиз әбекәебез. Бүген күңелләр әллә ничек дулкынланып, сиңа карата ярату хисләре белән тибә. Тантанаң синең гади түгел, 60 ел яшәгән матур мизгилең. Матур диләр синең юбилейны. Тормыш көндәлегенең алдагы бите ачылып, лаеклы килеш гомерең дәвам итәсең. Нинди сүзләр табык икән синең хакта сөйләргә. Берне әйтәсе килә. Синдәй кешеләр миллионга бер очрый торганнардыр. Син бик гадел, артык туры сүзле, әйткән сүзеңдә торучан, якыннарың өчен дөнья җимертеп океаннар кичергә хәзер булган шәхес. Рәхмәт Раббыма, син безнең язмышка язылган кеше булганга. Мине ир итеп, балаларымны бүләк иттең. Балаларыңны бәхетле итеп, бик абруйлы ана була алдың. Хәзер оныкларыңнан ярату һәм рәхмәт сүзе ишетеп яшисең. Хатынымның юбилее, сөеп, көчеп аламын. Артларыннан киткән чакта гел күзәтеп каламын. Озак еллар яшәсәк тә, һаман яратам үзен. Бары уңай сыфатларын күрә күңелем, күзем. Газиз чәчкәм, гомеремнең син иң олы бүләге. Тузмасын ул мәхәббәтнең яшьлек кигән күлмәге. Котлы булсын юбилеең, бездән теләк кабул ит. Минем белән икәү бергә 100 яшеңә кадәр җит. Кадерле әниебез, без дә әтиебезнең теләкләренә кушылып, сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Безнең өчен гел кайгыртып яшәгәнең өчен, бары балаларым дип тырышканың өчен олы рәхмәт сиңа. Үсеп җиткәч, без дә йөзеңә кызыллык китермичә, сине гел шатландырып торырга тырышырбыз. Иң гүзәл безнең әнкәбез, иң матуры ул безнең. Әллә каршы килер өчен берәр сәбәп бар сезнең? Тәмле ризыклары, бигрәк йомшак куллары, сыйпап ала да чәчләрдән юк була борчулары. Әнкәебез, котлы булсын матур гомер бәйрәмең. Кабул ит ихлас йөрәктән матур котлау бәйләме. Кадерле Зухра Сабировна, бар якыннарыгызның изге теләкләренә без дә кушылабыз һәм махсус гаиләгез сайлаган җырны сезгә бүләккә юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Гәтиңе бу гомерләрне бушка уздырмый хәле. Һәр мизгелдән бәхет табып, рәхәттә яшик әле. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Һәр көн иртән шатлык теләп, кояш елмая күктә. Җырлап яшисе гомерләр, үтсен әле бәхеттә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә.
nuru olsun, izle solsun. Huday yazgan yazmışlar, meşedim anar allarından. Mığı bulup kazanı daşa, Huday birgen ömürlerini yaşasın kilip yaşa. Meşedim anar allarından, mığı bulup kazanı daşa, Huday birgen ömürlerini yaşasın kilip yaşa. Huday birgen ömürlerini yaşasın kilip yaşa. Yaşasın kilip yaşa. Туган якларыгыздан җылылык белән сугарылган алдагы котлау сәламендә укып китәм. 60 яшьлек юбилеегыз белән чын күңелдән югары Терешкадан энегез Радик Сабирович, тормыш иптәше Фәридә Фәйзрахмановна, уллары Раил, Рәшид, киленнәре Гөлнара, оныклары Салават та котлап җылы теләкләрен юллыйлар. Бүгенге юбиляршыбыз турында сөйләргә сүз алып, иң беренчедән бигрәкләр дә шибәр, ут уйната торган ханым дип әйтер идек. Башларына кайгылар төшеп, аны тормыш өйрәмәсе аяктан еш кына йыгытса да, ул үзенең эшендә әллә нинди аңлатып та бетерә алмаслык көч табып, алга атлый белә. Балалары өчен ул газиз әнкәй, туганнары өчен киң күңелле, ылы йөрәкле кардәштә өстәвенә. Аның кулларыннан килмәгән эше дә юк. Йортта да, өйдә дә, бакчасында да ул таң калдырып пөхтәлек, матурлык ясый ала. Пешергән тәмле ризыклары аның телен йотарлык булып, табын артына күп дус туганнарны җыя. Килгән чакта һәрберебезне якты йөз белән, колаш җәеп, өстәл тулысы нигъмәтләрең белән каршы аласың. Киләчәктә дә бер-беребезне шулай хөрмәтләп, вак-төякләрне дә уртак итеп белеп, исәнлектә, саулыкта, җан тынычлыгы белән гомер итәргә Ходай насыйп итсен. Балаларыңның бәхетләренә куанып, авыр чакта да, шатлыклы мизгелләрдә дә безнең барын онытмыйча, алда да гомер ит. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Апабызга нинди генә теләкләр теләсәк тә бик аз булыр. Алдагы көннәрендә дә без анарга чын күңелдән озын гомер, кырыштай саулык, исәнлек телибез. Саулык булса барысы да була. Гаилә бәхете. Бала оныкларының рәхәтен күреп, Расим жизни белән озак кына парлы килеш яшәргә язсын. Алар балаларын акыллы килеш тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына да бастырдылар. Балалары да, килен кияүләре дә бик тырышлар. Менә бүген артына борылып караса, күпме гомере узганын аңлар. Сизелми дә, аңа 60 яше килеп ишек шакыды. Газиз апабыз, котлы булсын юбилеең. Ак күңелле, саф күңелле апабыз, син бит яшәү яме бирәсең. Сүнми торган якты йолдыз кебек безгә бәхет нуры сибәсең. Без көйләгән хөрмәт бишегендә, тибрәлгәндә сайрар асыл кош. Син бәхетле, син сөекле, син кадерле диеп апабыз. Сагыш сине урап үтсен һәр чак, дәрт сүнмәсен йөрәк түрендә. Балкып янсын бәхет йолдызларың, аяз, тыныч күңел күгеңдә. Кадерле Зөһрә Сабировна, без дә ихластан алдагы теләкләргә кушылабыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Бүгін тағы бір ел үстәлә,
izleme sen bit birovgene başkalarını özüne dinleme yaşa jirde bugün gerek yaşa rahat koygu bilmedi gönlere bit ulu bik tagaziz bik kadirli günne kim gerek gönlere bit ulu bik tagaziz bik kadirli günne kim kadirligine gımırının unut eli ağır şakların hiske olıp bugün birge ötkenlerinin yakşı yakların yaşa jirde bugün gerek yaşa rahat koygu bilmedi gönlere bit ulu bik tagaziz kadirligine